Жерлерде рейдлер бара, олда ватнаға итог ясарга тырышабыз. Монсы инде безнең ел башында хәтерләсәгез, үзегез кирәк булган потенциал куркыныч тудыра торган йортларны билгеләп чыктыгыз. Ревизия ясап, шуның буенча куюны үзегезгә планга алган идегез. Менә безнең Әлмә авылында җирлегендә 115 планда иде. 270-ны куйдырган. Шуның 35-е игелек үзәге аша һәм инде халыкны агитациялау юлы белән 235 куелган инде халыкны үгетләп инде һәм 235%-ка үтәлгән булып тора, арттырып, Оймак җирлегендә 60-ны планлаштырып 134 куелган. Кировта безнең халык белән нык әйбәт эшләде. Фабрикатчика менә анда бик күп үтәлгәннәрне күрәсең таблицада. Монда безнең 100% артыграк үтәгәннәр күренә. Икенчесендә безнең монсы инде планны үтәп бетермәгәннәр. Мәсәлән, 40-ны планлаштырылган 36 гына куелган булып тора. Иң түбәне 50-ни планлаштырып 36 гына куелган 72%-ка яхшы. Суксу, нәмдә суксуда да юк. Нема подвайдасы. Шуның янбушы ола бу. Катыр китәсе бит, идәй вакырасында кутчырып. Лече шуннан башлаячак, тем более соцсети шушында немелла. Гауһар ягазы. Срочно давай. Разберись давай. Ну, жить от индексама. Далее син. Уразай, давай. Ахметович, давай-ка. Шлак посата. Уразай, итер-итер-егә рамды чата синдәдәз бу. Дәдәз бу 85%-ны бу. Теге кеше язмышы белән бу уйнай торган әйбәт бу. Кеше язмышы белән. Акыллы кешенең менә анда утырганнар да идәренә кертеп бетергәндер инде. Акыллы уйман тошкысы барга тиештә ул белән анда. Ул шуннан бит вакытында ишетелмәгәннән китә бит. Аңа күрә дәвам итегез моны. Әйдән ясап бетереп куйгыз. Тем более атап итүчедән кереп китте безнең. Эшләп бетерегез моны. Анда кемнәр күренә безнең. Әйтәм бит, анда утырганнан берсенең дә ни булган тиештә. Апый своим маны булган тиештә.